Қайырлы күннәр барыгызга да. Біз хәзерге вакытта Элиста шәһәрендә, Калмыкия Республикасы. Сәгать 10 безнең Камышыннан чыгып киткәч инде Волгоградны тиз үттек. Иртәнге 6-да без чыгып киттек инде Волгоградны. Һәм менә ашыкмыйча гына Элистага килеп җиттек. Юл эшләре булганга 4 сәгатькә якын сузылды. Урыны белән пробкалар иде. Сезгә ориентир өчен Джанкар янында менә төшерәм. Бу Джанкар Курчак театры. Элистага кирип кольцоны үткәч, уң яктан башта пятерочка була. Аннары Джангар, һәм шуның кырында столовый да бар. Кирип ашап чыга аласыз. Столовый артында фикс прайста урнашкан. Моннан күренә инде ул. 10 метр үткәч. Хәзер без юлны Владикавказга тотабыз. Пятигорскига кирип тормаска булдык. Чөнки вакытны ала. Иртәгә иртән Верхнеларска өлгерергә кирәк, границага. Шуңа Владикавказга юлны тотабыз.